Быйылгы 2020 ел республикабызда башкорт теле йылы дип игълан ителде. Районыбызда ошо уңай белән флешмоб үткәрелә. Прогресс укучылары ла кушылабыз. Һезнең игътибарыгызга Рәми Гариповтың туган тел шигырен тәкъдим итәбез. Мин халкымдың сәскә күңеленнән бал кортындай ымйы йыямын да йәнле ымйылардан хуш етле бер кәрәз куямын. Шугала мин беләм тел кадерен, бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул, бай да, ягымлы ла, кәм күрер тик уны кәм күңел. Халкым теле миңә хаклык теле, унан башка минең илем юк. Илен билмәс кенә, телен билмәс, теле юктың гына иле юк. Әсәм теле миңә сәсән теле, унан башка минең халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандың, кеше булырга ла хакы юк.